Білесіз бе, ылылайған сайын, хаман ылылғайын сайын все больше и больше. Кішкене болса деп жеткенде, конечно, одно было, но Третий Мирманс или жизненші жылында мен аны белән случайно очраштым. Ул хат дибәрде, хатта язган: когда ты вошла в гостиницу в Ленинградской, я был потрясен твоим сходством с отцом. Я счастлив, что его внешность продолжает жить и после его смерти. Ну, кешеләр әйтәләр инде, менә бик шаган дип. Ну, ведь ышау, ничек әйтим, йөзең белән ышау берәү, ә менә мондагы ішіңдә булган хисләр. Шуның белән мин әтием белән күп дип уйлыйм. Насколько даже минем оныгым, кызымның малае, шундый нечкә күңелле, җылап җибәрергә может любой матур сүзгә. Вот. Ну, мин яратам музыка, кино, театр, китаплар укырга яратам бик. Шуның белән мин әтиемнең белән үземне якын күрәм.